11 минут монда татарча бер нәрсәне төшереп куярга мәллә. Менә монда урамга чыксаң, кеше тик каршыга килә. Инде татарча сөйләшкәч инде минемчә була. Мин урыс телендә сөйләгәндә, бу вакытта кешеләр каршыга килеп, һәммәсе аңлый нәрсә сөйләгәнне, кызыксынып тыңлап торалар. Әйтерсең, анда бер кызык нәрсә. Менә хоккей турында айтасы килә, менә бу уйнылар кайчакта мен ул менә сораулар туа, әмма мин җавап таба алмыйм аларга. Бүтән шәһәрләрдә татар кешеләре бар, анда исемләре, фамилиялары бик оста, алары исеме яңгырап тора, уйлап торам әйтәм. Менә шуңа карамастан алар безнең командада нигәдер уйнамыйлар. Анда танымаган кешеләрне хоккейга алган булалар. Шунда катнашалар алар. Инде яртысы татар булса да нәрсәсе бар инде. Ни сәбәпле ул, мәсәлән, кемдер әйтә, анда яхшы түлиләрдер. Мин уйлап торам, менә ахыргы сезоны булды. Зиннатулла Хайдаров Билалетдинов анда ишеттем, йолдызларны күп итеп алганнар, акчаны үйеп кенә биргәннәр, әмма аның нәтиҗәсендә файдасы булмаган, кызганычка каршы. Шуңа күрә уңмаган ул ел сезон. Менә хәзер уйлап торам, татар җанлы кеше булса, минемчә ул җанын тәнен жәлләмичә, кызганмыйча тырышыр иде. Мәсәлән, шул теге уйнарга, нинди ниләргә, уңышларга ирешер иде. Ул акча кемдер менә хәзер акча дип, шул акча өчен күп түлиләр дә, ул инде кеше вакытында эшли башлый, акчасы күбәя башлагач, ул ничектер менә кеше тукланганда, бер ризык авыз иткәндә бик тәмле анарга ризык, әмма уланы күбек ашый башласа, ул әйтәләр, ризык хатта киң күләмдә агуга әйләнә. Шул кебек акча да минемчә ул кеше эшли, ул бик шулай акчаны артык яратырга тиеш, шул акча өчен тырышырга тиеш. Кайсы вакытта кеше күбесе түгел инде, бер өлеше акчага исе китми. Шуңа күрә бик алай тырышмый да, шулай көч куймый. Нигә кирәк? Акчасы килеп тора, сәламәтлекне сакларга кирәк дип. Чөнки менә мин урыс телендә әйткәнем, әйтеп бетермән, травма, шундый травма алаларда. Алар авыр эш ул, бер уйласаң, хоккейда катнашучыларда кеше кемдер үзен сакларга тырыша. Әнә ул теге бер сезонда шул Радулов дигән мәсәлән, инде шул алыгы шул Уфада уйнаган чакта аны һәммәсе яратадыр, шундый уңган кеше дип үзен кызганмый шулай тырышадыр. Соңыннан Акбарска күчте дә, шәләй-вәләй, хәзердә менә мәсәлән ул каядыран алдылар, оныттым инде, бер командада уйнаган була, үзен алай күрсәтми, бик шул Петров дигән булган, ул хәзер Түбән Кама командасында уйнап йөри икән. Ул бездә Акбарста уйнаганда ничә тапкыр күргәнем, бик шул теге ничә тапкыр үзен күрсәтте яхшы ягыннан. Алар бер сезон инде өстә, бер сезон аста, эчендә аларның уты янмый. Менә кая, мин үзе бит татар кешесе, мин бит менә Татарстанда уйныйм, Казанда халкым өчен ничектер үземне жәлләмичә тырышырга кирәк дип, андый фикер бик сирәк минчә туа. Анда инде килә кайдандыр ул бүтән шәһәрдән уйнаган була, акча түләгәч. Ул инде Татарстанда гомер буена яшәмәгән, ул халкы белән, ан белән элемтәсе юк. Шуңа күрә ул бик тырышмый минемчә кайсы вакытта. Нигә кирәк ул андый нәрсә анарга? Шуны минемчә, шул белән, шул сәбәпле ни инде уеннарда кайсы вакытта бик әллек ничек ялтырамый инде аларның. Менә шуны әйтәсе килә. Тагы нинди сәбәпле инде менә бераз кешенең инде тормышында да төрле мизгелләр була. Гаиләсендәме, тагы нәрсәме, ансы да бар. Төрле факторлар инде.
Иң төп мине фикерем шул, ничектер менә безнең Акбарста уйнаган командада татар җанлымы әллә Татарстанга ничектер Татарстанга менә шыпшыклар монда Татарстанга ничектер мөнәфәгатен кайгыртып менә шулай шундый Татарстан өчен гел уйлап Татарстанга бер ничектер уңышлар китерәм дип шундый йөргән кешеләргә минемчә юл ачарга кирәк күбрәк аларны. Булсын ул урыс кешесе, Татарстанны яратсын. Булсын ул бүтән милләт кешесе, Татарстанны яратсын, Татарстан өчен тырышсын. Шундый аны күтәрергә кирәк. Вакытында менә Морозов дигән ничек тагы шул кем әле Зиновьевмы бу, кем әле булды, Морозов, күрдегезме шул теге безнең бергә теге татар егете белән өчәүләре ничә тапкыр алар шул ни кубокка ни булдылар, ия булдылар шулар аркасында. Менә шул өч егет, икәү урыс булды минемчә. Шуңа карамастан алар Татарстанга шулай хезмәт иттеләр. Минемчә шундый кешеләр кирәк. Ну, шул белән тамамлыйсым килә, исән-сау йөрегез.